Мәхәббәтне эзләп йөреп булмый. Мәхәббәт ул йөргән нәрсә. Яннарымда син булганга күрә. Мәхәббәтем диеп эндәшәм. Яннарыңа барып әле. Эзләп сине генә сөймәле. Яратам дип миңа бер сүз әйтсәң, бу шатлыкка йөрәк түзәрме? Яннарыңа барып әле. Эзләп сине генә сөймәле. Яратам дип миңа бер сүз әйтсәң, бу шатлыкка йөрәк түзәрме? Бер-беребезгә ихтирамлы булып, әйтмик әле авыр сүзләрне. Сандугачлар сайрашкандай бергә, кичерик без матур гомерне. Яннарыңа барып әле. Эзләп сине генә сөймәле. Яратам дип миңа бер сүз әйтсәң, бу шатлыкка йөрәк түзәрме? Яннарыңа барып әле. Эзләп сине генә сөймәле. Яратам дип миңа бер сүз әйтсәң, бу шатлыкка йөрәк түзәрме? Саклык әле безнең мәхәббәтне, кетмик әле салкын җилләрдә. Кеше сүзләренә карамыйча, яшик әле алгы көннәрдә. Яннарыңа барып әле. Эзләп сине генә сөймәле. Яратам дип миңа бер сүз әйтсәң, бу шатлыкка йөрәк түзәрме? Яннарыңа барып әле. Эзләп сине генә сөймәле. Яратам дип миңа бер сүз әйтсәң, бу шатлыкка йөрәк түзәрме? Яратам дип миңа бер сүз әйтсәң, бу шатлыкка йөрәк түзәрме?